Язмышлар ярында. Егерме сәгать 15 минут күңел дулкыннарында язмышлар ярында тапшыруы. Студияда мен Лилия Закирова. Бу тапшыруның темасын мен соңгы көндә генә үзгәрттем, чөнки әлеге иштәлектәге хат күптән килгән иде инде. Соңрак җае чыккач укылыр дип планлаштырылып алып куелган һәм онытылган иде. Ләкин илебезне тетрәндергеч авиакатастрофа булгач, ни өчендер нәкъ менә шушы хат искә төште. Язмыштан узмыш бармы дип атыйк без аны. Чөнки хат авторы үзенең хатын да нәкъ шулай атаган. Һәм ул язмыштан узмыш бар. Кеше эчке тавышын гына тыңларга өйрәнсә, язмышын үзгәртә ала дип исәпли. Сез ничек уйлыйсыз? Соңрак шалтыратып үз фикерләрегезне җиткерәсез, ә инде без хатнашык. Тапшырылмаган хатлар. Мин дә бу хатны сезнең тапшырудагыча тапшырылмаган хат дип атар идем. Ул минем иремә мәңге барып җитмәячәк. Һәм мин аңа әлеге хат аша ник син минем сүзләремә колак салмадың дип илерәм. Хөрмәтле күңел радиосын тыңлаучылар һәм Лилия, мин язмышлар ярында тапшыруын тыңлап барам. Кешеләрнең язмыштан узып булмый дип кул кушырып утырга кушканнарына аптырыйм мин. Үз тормышымда булган берничә вакыйгадан мисал китерәсем килә. Нәрсә диярсез икән? Беренче чирак. Студент вакытта булды бу. Укулардан соң авылга кайтып барабыз. Ул вакытта без авылга попутка белән кайта идек. Иртәгә кайтам дигән төнне төш күрдем. Без 3 кыз каядыр барабыз, һәм мин кисәк кенә кире борылам. Мине чакыралар, ә мин алар янына бармыйм. Үзем сәбәбен дә аңламыйм. Адашкандай басып торам. Аннары карыйм, теге кызларны ут ялмап ала. Ә мин читтә күзәтәм. Яшь вакыт бит. Уянгач бу турда сөйләштек тә, көлештек тә, оныттык та шундук. Һәм укулардан соң өчәү юлга чыктык. Машиналар сирәк йөри, кайтасы юл ерак иде. Кыш көне караңгы тиз төшә. Бер машина килеп туктады. Монда 3 егет утырганнар. Безнең беребез артык булса да утыртабыз, сыйдырабыз диделәр. Беренче булып машинага мин кирип утырдым. Һәм шунда бу егетләрдән килгән эшкән истәнме, әллә инде бүтән нәрсә булды микән, нидер этәргеч бирде дә машинаның икенче як ишеген ачып төшеп тә киттем. Кызлар аптырашта калды. Әйдә инде суябыз бит. Хәзер караңгы төшә, ни белә кайтасың дип алар миңа ялына. Юк, мин автобус көтәм дип китеп бардым. Машина кузгалып киткәч, ойнап киткәндәй булдым. Менә юләр мин әйтәм. Хәзер ни белә кайтам инде мин. Шунда озак кына басып тордым да, машина булмыйча кире тулай тракка кайтып киттем. Һәм кайта алмаганыма төннәр буе елап чыктым. Еллар үткәч, дус кызларым әйләнеп килмәде. Аларны бу егетләр бер авылның умартачылыгына алып кирип мәсхәрәләп үтергәннәр иде. Карлар эргәч кенә таптылар үзләрен. Бу хакта ул елларда күп сөйләделәр, газеталарда да яздылар. Мине күпме сорауларга йөрттеләр. Һәм мин юләр машинаның маркасында номерын гына түгел, төсен дә истә калдырмаган идем. Ахырдан үземнең төшемнең мәгънәсенә төшендем дә. Шуннан соң мин аларга бик тә игътибарлы була башладым. Менә иремне саклап кала алмадым. Ул мине тыңламады. Шулай да 2 тапкыр гомерен зайта алдым мин аның. Берсендә авылда үй күтәрәләр. Ирем астан бүрәнәләр биреп тора. Ә мин аш әзерлим. Суган тураганда әллә нишләп киттем дә кулымны кистем. Һәм тизрәк юасы һәм бәйли соронга мине нәрсәдер ишек алдына тәрде. Мин атылып чыктым да иремне чакырдым. Ул минем елап торганымны күреп йөгереп тә килде. Һәм көләргә дә тотынды. Чебен тимәс ширитер булсаң булырсың икән. Бармак кискәнгә мине эштән айыралар димени. Шушы сүзләрдән соң үземә ят булып китте хәлдә.
Һәм кинәт кенә кычкырган тавышка борылып карасак, бура өстендәге зур гына бүрәнә бавы өзелеп, минем ирем басып торган җиргә килеп төшкән. Әгәр дә мин аны чакырмаган булсам, агачка басыласы иде. Икенче юлы мин аны шулай ук ток сукканда коткарып кала алдым. Ул моңа әлбәттә әллә ни ышанмаса да, кыйык атып туры килү дисә дә, барыбер күңелендә миңа карата хөрмәте зур иде. Ә менә соңгысында тыңламады. Аның ял көне, авылга кайтасы көне без. Дус егете үз урынына эшкә чыгарга куша. Күңелем сизә яхшыга түгел. Барма дим. Ник ди? Ярты гына көн эшләп кайтам да аннан соң кайтабыз авылга ди. Кешегә ничек каршы килем соң мин? Ул мине бит гел тыңлый ди. Җибәрәсе килмәүдән хәтта документларын җыеп куйдым. Ләкин кечкенә улым табып алып китерде дә бирде. Ул чыгып киткәндә күңелдә бер кал өзелгән кебек булды. Сиземләвем юкка булмаган икән. Ул әйләнеп кайтмады. Машинага кысылып урында ук җан биргән. Ә мин 2 балам һәм 4 айлык авырым белән ялгыз калдым. Иремне күмгәч, туачак балам хакына дип үз-үземне кулга алырга тырыштым. Тыныч булдым. Табиблар тикшереп тора. Бала яхшы гына үсә, тайпылышлар юк. Инде 5 айлык булды. Һәм тагын төш күрәм. Ирем килде дә кулын минем ишемә куеп тора. Шул вакытта минем күңелдә тагын нидер өзелде. Сискәнеп китеп яндым. Төш көне икән. Икенче көн иртүк торып, гадәттәгечә эшкә киттем. Кәеф яхшы иде, ләкин бала селкенми. Ул көн эшләп кайттым һәм яңа көн тугач табибка барасы иттем. Соң иде инде. Баланың йөрәге типмәде. Шулай итеп ирем төшемдә килеп алды туачак баламны. Бер үзе 3 баланы үстерә алмас дигәндер мөгаен. Эшке сиземләү еш була. Аны вакытында аңлый белергә генә кирәк. Барысын да язып тормыйм. Шулай да язмышымны уңай якка үзгәртерлек тагын 2 хәл хакында язасым килә. Балаларымның берсенә 7, икенчесенә 4 яшь иде. Алар өйдә калды, мин гадәттәгечә эштә. Телефоннар юк. Күңелем тыныч түгел. Әллә ни эшлим. Күз алдыма ниндидер төймәләр килеп баса. Эштән соң яңа ел бәйрәмен билгеләп үтәсе идек коллективта. Түздем дә эшем төгәлләнер алдыннан сорадым да кайтып киттем. Күпме генә кыстасалар да бәйрәмгә калмадым. Әни ширләп тора иде. Аңа нидер булгандыр дип, авылга кайтырга кирәк дип ашыктым мин. Һәм өйгә кайтсам, 2 балам аңсыз ята. Әбиләреннән калган көчле дару таблеткаларын табып алганнар. Ашаганнар. Менә ни өчен төймәләр күз алдыма килгән икән. Әгәр дә шунда чак кына сыңарган булсам, язмышымның астыска килеп, япа-ялгыз каласы кеше идем мин. Һәм тагын бер очрак. Кызым белән киявем дуслары белән ял итәргә барга җыйналар икән. Миңа әйтмичә генә әзерләнеп тә куйганнар. Һәм шул вакыт аныгымның температурасы күтәрелмәсә, өчесе бергә китәселәр икән. Ләкин анык ширләгәч миңа китерделәр. Шунда инде белдем. Бик теләп алып калдым аныкны. Карарга риза булдым. Ләкин шул вакыт алар ишектән чыгып китәргә җыенганда, ирем белән булгандагы кебек күңелдә тагын нидер өзелде. Һәм мин ишек төбендә таптанып торган кызымның кулымнан эләктердем дә күрше бүлмәгә чакырдым. Кызым, ишеккә аркылы ятсам ятам, җибәрмим дим. Кияүгә теләсә ничек аңлат, нидер булачак дим. Кызым мине бик хөрмәт итә иде. Шуңадырмы, әллә инде Аллаһ ярдәме беләнме, сүземне тыңлады. Кияү әлбәттә тавыш чыгарды. Аныгың белән утырасың килмәгәнгә шулай итәсең син дип үпкәләп, ишекне каты бәреп чыгып та китте. Һәм алар ул көн өйдә калганнар. Бер көннән соң дуслары фаҗигага эләгеп, барсы да юлда һәлак булган. Моны ишеткәч, кияү өенә кайтмыйча
туп-туры миңа килеп керде дә, кочаклап алып гафу үтенде һәм күзләрендә бу минутта яшь иде. Менә шундый хәлләр язмыштан узмыш табып, яки язмышны уңай якка борып җибәреп була дип белгечләрдә. Ходай безгә күңел дигән көчле нәрсә биргән. Аңа колак сала белергә генә кирәк. Кызганыч, бүген күпләрнең күңелләре йоклый. Уятыгыз сызаны, саклагыз үзегезне һәм якыннарыгызны дип яза хат авторы. Хөрмәтле тыңлаучылар, без сез әлеге фикер белән килешәсезме? Язмыштан узмыш бармы соң? Аны үзгәртеп буламы? Әллә бу хаттагы хәлләр шулай ук алдан язылган, шуңа сәбәп табылганмы? Әллә инде фәрештәләр саклаганмы? Сезнең белән алдан сиземләү, төштә күрү очраклары булганы бармы? Әллә бу бүтән кешегә дә бирелмәгән микән? Мисаллар китерә аласызмы? Күңел сизү нәрсә ул? Инде 17 ноябрь көнне булган авиакатастрофаны гына алыйк. Халак булганнарның якыннары сөйләгәнчә, кайберләрнең бу рискка утырмый калу мөмкинлекләре булган. Кемнәрнеңдер күңелләр алдан сиземләгән, күңелләре тынычсыз булган. Ләкин һәм Алланың рәхмәте белән җырчы Салават Фәтхетдинов та бу рискка өлгермичә калган. Аның сөйләвенчә, аңа шул көнне улы шалтыратып, әти самолет белән түгел, поезд белән кайтыгыз дигән. Аның күзе сүзенә колак салып булса кирәк. Алар икенче көнне поезд белән кайтырга булганнар. Бу нәрсә? Аны фәрештәләр саклаганмы? Әллә инде күңеле сизгәнме? Әллә инде җырланасы җырлары бетмәгәнме? 548921 телефоныбыз, рәхим итеп шалтыратыгыз. Yürüdüm eli tege dünyalarda, düşlerinde gene bulsa da, feryağımda cennet yurdu, ikinci temu kutu, emin kalgan iken ortada. Tege dünya girdi düşlerime, sabakları gider gümürge. Dünyalarda kirek ikenler şul, matur itip yaşayıp belerge. İyigelikler günahlarını minin, ulşevlerge bulep üydüler. Tınımını da almay kütem, kaysılar basar iken, ey kıyınsım şuşu mizgeller. Tegi dünya girdi düşlerime, sabakları gider gümürge. Dünyalarda kirek ikenler şul, matur itip yaşayıp belerge. Basıp duram ulşav allarında, bilmimini de diler uylarga. Berkem ilmi nihal deyip ötünüsü minem kebek, ümitimiz var Hudayga. Tege dünya girdi düşlerime, sabakları gider gümürge. Dünyalarda kirek ikenler şul, matur itip yaşayıp belerge. Matur itip yaşayıp belerge.
Язмышлар ярында. Язмышлар ярында тапшыруы инде хат укылды. Фикерләр һәрбер безнең туган бит. Бүгенге тапшыруда сезнең фикерләрне ишетәсебез килә. Инде фикер йөртү өчен сорау бирелде. Язмыштан узмыш бармы? Күңел сиземләве нәрсә ул? Сезнең белән мондый хәлләрнең булганы бармы? Шылтыратучы бар, хәерле кич, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кич, шәһәрдәшләр. Нурания апа. Нурания апа. Язмыштан узмыш ниндидер очракларда бар. Ләкин ниндидер очракларда алдан сигналлар күрсәт нәрсәдә булса, туйымлау булса да, төш аркылы булса да, кайчакта аны кызганычка каршы реализовать итеп булмый. Барыбер вакыйга буласы була инде. Әйе. Мин бу ханымга бик сокланам, аның бик зур ихтияр көче беренчедән, икенчедән ул бик игътибарлы үзенә карата. Оек акыл белән, рациональная дибез. Оек акыл белән. Әгәр дә менә хисләр күбрәк булса, алдан бирелгән күрсәтелгән тоемлаулар, сигналларны үтәү авыррак була. Шуңа бу ханым әгәр дә инде уң һәм сул ярым шарлары баш миенең дип карасак, гармонияда дибез. Минем үзем белән андый вакыйгалар гел булып тора. Кызганычка каршы, мин бу ханымнан аермалы буларак бик зур негативный вакыйгалар минем белән булгалады һәм булып тора. Мин моны инде язмышка да сылтыйм. Шул ук вакытта выбор дигән әйбер дә бар, сайлау. Выбирать иткәндә сайлыйсың үзең өчен генә түгел, мин эгоист түгел чөнки. Бу вакыйга башкаларда тагын ничек чагылыш табар. Минем окружениедагы кешеләрдә дигән уйлардан да чыгып карар кабул итәргә мәҗбүр булдым мин. Менә мисалга, кияүгә чыгар алдыннан минем 4 ай уң күзем тартты. 4 ай буена. 4 ай буена. Мин укытучы буларак балалар белән экскурсияларга, Казаннарга барып йөреп кайттым исән сау. Отпускыга чыктым һәм Казан минзәләргә барып чәчемне кистердем дә икенче көнне изнасиловать иттеләр мине. Яхшы. Шул кешегә кияүгә чыктым мин. Аңа чыгасы түгел идегезме? Аңа юк, мин ул кешене сөймәдем, эзәрлектә ул мине. Ситуация язмышка язылган булгач, аны бит инде язмышны күзәтеп торучы өстәге көчләр барыбер безнең программаны талкают безгә, безнең язмышка кертәләр. Мин бу карарны кабул итүнең сәбәбе ике төрле булды. Беренчесе, 4 ел алдан мин шушы вакыйганы күргән булып чыктым төшемдә. Яраттым. Бу стресс мине яңа баштан кино шикелле, телевизор экранында шикелле бүтән шул төш кабат миңа күрсәтелде дә. Икенче сәбәп, әнием ялгыз кала, мин хәзер бу вакыйгадан соң бу авылда кала алмыйм, чыгып китәргә кирәк дигән фикер белән мин сайладым. Беренчесе әни, ул ялгыз һәм авыру, икенчесе язмыш шушы икән минем. Мин бу төшне гомер буе расшифровать иттем, әнә былтыр гына окончательно осознать иттем. Бу кешегә кияүгә чыксаң, синең язмышың менә шулай тасукмак һәм үз-үзеңә язмышыңа, төп язмышыңа каршы бару дигәнне күрсәткән булганнар миңа. Мин менә шулай жертва дибез инде психологиядә. Мин жертва булып калдым. Соң инде бу тәрбиядә булган бит инде шулай бит. Әйе, бу йолалар безнең мөселман тәрбиясе, ата-ана, гаиләдәге ролең инде менә шулар. Ярар. Ләкин мин булай дип әйтер идем. Тормыш тәҗрибәмнән һәм миндә бит инде клиентлар күп, бик күп шундый ук язмышлы яшьләр дә, олыгайган кешеләр дә миңа килә консультациягә. Ләкин шул вакытта мин чыгып киткән булсам да, яңадан барыбер бу ситуация икенчерәк вариантта булса да кабатланырга мөмкин иде. Әгәр дә кеше вакытында дөрес выбор сайламаса, ситуация кабатлана. Эштәлеге буенча Демәк, буласы икән, була да куя инде. Буласы икән, ул барыбер булып куя инде. Без аны бары тик чакта йомшарта алабызмы, үзгәртә алабызмы, ничек бу? Аз гына вакытын үзгәртә алабыз, аз гына ситуациясын үзгәртә алабыз.
Менә шулай. Китап язучы, шигырь язучы, язып бетергәч аз гына мисалга корректировка ясаган кебек кенә була. Аннары кутылган чиракларым да күп булды. Сенин бизнесте укыганда беренче янзарга сессияга барырга кирәк. Буган самолет очмый, кызлар белән тоже машинага кирип утырдык. Интуициям гомер буе көчле. Шул сәбәпле тоже менә бу ханым сөйләгән шикелле, булар жаргон белән, төрмәдән чыккан кешеләр жаргоны белән сөйләшәләр, башкаларга бу барып җитми, кызларга миңа бу шундук барып җитте. Мәсәлән, анда алар утыру турында сөйләшеп бардылар. Минем йөрәгем урыннан купты, мин Разия дигән актаныш кызын сүйреп, төшеп калдым. Шулай итеп, исән калдым ул вакытта дип уйлыйм инде. Менә бу, к примеру, беренчесендә мин үзем интуициямны тыңлап кутылганмын, ләкин икенчесендә барыбер персонажлар гына алышына дип әйтергә ярый. Понимаете? Шулай. Менә шулай Нурания апа. Мин инде сөйләсәм, күп эфирга башкалар да чыксын. Оннары нәрсә дип әйтәм мин? Менә ул язмышны үзгәрткәндә ике төрле знак белән була. Закон карма буенча безнең нәселдә, геннарда безнең бит инде бик күп гасырлар аркылы барыбер килеп җитә безнең кан кардәшләребезнең тормышында ниндидер дөрес һәм дөрес булмаган адымнары. Менә шуларны төзәтү өчен шул геннар буенча бу вакыйгалар урысча әйткәндә ангеллар, татарча әйткәндә фәрештәләр тарафыннан безнең каныбызга, безнең программабызга, яшәү язмышыбызга язылган. Аны кемдә булса төзәтергә тиеш. Төзәтергә тиеш, без аны күреп кенә, бит. Шушы авырлык аша үтеп кенә. Шушы авырлык аша үтеп. Яки осознание, бик көчле осознание аркылы. Демәк, Нурания апа, ничек күңелгә, ничек колак салыргасың? Күңелгәме? Күңел ул менә бәләкәй генә бер сизмәгәндә ниндидер бер җил формасында гына йөрәктә, точно йөрәктә без назидания индирүче әйткәндә сине ул насиловать итми. Ул сиңа кабат-кабат әйтми. Ул бер генә бер мгновение. Килә дә китә. Шул сүз не без туеп алабыз. Шул программаны. Шуңа күрә монда инде ул әйбер якын айган очракта. Якын. Димәк, ул якын бу вакыйга булырга тиеш шушы араларда. Бу чакта менә дөрес адым ясый бу ишезәге ханым, хатны язучы ханым. Әгәр барыбыз да шулай булсак, менә бу инде төзәтү, үзеңне тыңлый белү, һәм вакыйганы яңача язып кую. Бу чакта карм тоже шулай үтәлде дип әйтелә. Программа үтәлде дип. Үтәлә, үзгәртеп җибәрә алу шушы була торгандыр инде, бит. Менә язмышны үзгәртеп җибәрә алу чакына. Ләкин 100% бер кеше дә язмышны үзгәртә алмый. Чөнки без социумда яшибез, безнең тирәдә. Менә бу мин 2 көн өйдән чыкмыйча бу самолеттагы кешеләрне карадым, гороскопларында кайберләрнең даталарын карадым. Язмыш инде монда. Мине әлбәттә хөрмәтле президентыбызның хөрмәтле улының менә ялгыш шул самолетка эләгүе борчый. Бик нык. Аның вариантлары ул бит инде акчага да бар тоташа. Аның вариантлары булгандыр димен инде мин. Менә шул уйлар мине борчый. Потому что самолетта бик күп төрле язмышлы кешеләр була. Бәлки анда ялгышып, шул массага эләккән ялгыш үз язмышы буенча булмаган кешеләр дә булырга мөмкин. Менә ансы аяныч. Күбесе, аннары бер елны биттеге балалар, Уфадан 3 балалар тоже карадым. Анда барып тоташа шушы балаларның очышын Швейцарияга оештырган бизнесменның һәм аның кызының язмышы аркылы барды. Менә террор һәм башкалар, алар инде бер кешенең ачы язмышы тирәсендә йөргән башкаларга да бүлеп бирелә. Монысы менә случайность булырга мөмкин. Рәхмәт сезгә, Нурания апа. Уңышлар телибез эшегездә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, шәһәрдәшебез, психолог, астролог Нурания апа килеп чыкты безнең турдан-тур эфирга. Һәм инде үзенең шундый фикерләр белән уртаклашты. Шылтырата аласыз. Алга таба да хәерле кич. Исәннәрмесез? Мин Альбина ханым булам. Бу ханымның шул кадәр интуициясе көчле, сокланырга гына кала чыннан да. Менә шулай бәхетле яшәсен. Һәм мин үзем
мен интуициям күчлүлеккә кайбер чакта шоклар катам. Менә түгел 40 ел булган хәллегенә сөйләп китим әле. Авылыма кайтырга уйладым, әнкәем авырганда. Ознакайша кайтыра безнең авылга. Һәм кире килергә кирәк, иптәшемнән башка яшь бала белән кайттым мен. 5-6 айлык бала белән. Һәм кире китү өчен Ознакайга барып билет алам. Менә бүгенгедәй күз алдымда тора, кассаның янына язылып куелган набережный Челны иртәнге 6-да һәм көндезге 12-дә автобус була дип. Мин уйлап торам, моның кайсы авариясы микән? Берсе авариясы инде дип уйлап торам. Нишмәсе тиктималдан. Тиктималдан. Минем интуиция бик көчле ул вакытта да, ләкин яшьлек белән мин антыңда бетермәгәнмен. Хәзер мин искиткеч менә балаларым да шакката. Балаларда да шушы бер бар минем. Һәм уйлап торам, менә моның кайсы авариясы? Ярар, көндез 12-дәге авариясы дигән фикергә килдем. Анализлый башладым. Яшь бала белән миңа иртәнге 6-дан китү өчен Ознакайга килеп кунарга кирәк. Ознакайга килеп кунмасам, 12-дәге белән китсәм, әнием белән тагын бер кич булам бит әле. Һәм менә шушы әнием белән бер кич булам дигән фикер җиңде дә, мин 12-гә билет алдым. Юл буена бик игътибарлы булып кайттым. Балам бәрелә күрмәсен, ялгыш тормозит итмәсә дип, ул уй минем 1 минутка да күңелемнән чыкмады. Һәм килеп җиттек, Гесның бийек йортларын күрдем. Ишемнән генә уйлыйм, карале, ничә сәгатьләр, төннәр буе мин бит инде йокламадым, билетне алып кайтканнан соң. Һаман ишем пошып торды бит инде. Күпме борчылган идем, карал, кайтып та җиттек дип уйлап бетердем. Ул арада безгә аркылыга юлны аркылы кисеп самосвал килеп кирде. Мин аңладым, хәзер безнең авария булганы, мизгил, ул бер мизгил. Һәм бу самосвал безне кишеп, автобусны кишеп кергән соңыннан зур тишек инде автобуста. Һәм без онга кубетка үштек чокырга, тирән чокырга. Аннан соң ниләр булган тормыйм инде, ул искиткеч аны кешегә күргән язмасын. Һәлак булучылар булдымы? Юк, һәлак булучылар булмады. Булмады сразу гына, ләкин анда бер ир белән хатын бик нык кычкырдылар. Бош дип, менә шулар утырган җиренә тишек. Гел шаккатмады читтән караганда. Без шактый гына аска очты инде. Демәк, адәм баласына шуннан да Ходай тарафыннан бирелгән бу сиземләү. Каяндыр сигнал кирәк икән. Без интуиция дибез. Менә мин хәзер зур яшьтә бит инде. Мин хәзер уйлыйм, бәлкем моны безгә фәрештәләр әйтә торгандыр. Чөнки миңа фәрештәләр әйтеп, үлемнән алып калганы бар, бусы башка тема инде. Мен ишмәсә. Сөйләшербез әле бер тапкыр Альбина ханым, ярыймы? Алла теләсә. Ярый. Саулашабыз сезнең белән. Менә бит нинди хәлләр, нинди генә язмышлар юк. Тагын әйтер сүзләрегез бармы, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз? Оннан килешәсезме сез менә хәзер генә яңгыраган фикерләр белән, һәм хат авторы белән күңел сизү нәрсә ул? Бармы ул сездә? Хәерле кич. Хәерле кичләр булсын. Тыңлыйбыз сезне. Бу яңа шәһәрнең 3-нче битәсеннән Фәнис. Әйе. Бик тә килешәм, менә бу алда ханым белән дә килешәм, менә ул алдан күрешәнне Худайдан рәхмәте. Ахыры бугыннан нәселдән күчә торгандыр. Менә минем әнием һәр вакытта сөйләде, әбием турында. Минем әнием инде төпчек бала башында әбием яшәгән. Әбием авырып киткәндә әнием дә саклап кала торган булган. Һәр вакытта әйтә торган, әни көлеп. Кызым, бар әле чак, курыкма. Өйдә саң җегетләр килмәс, тормышка чыгармасам, мин әле бүген үлмим. Әле мин яшим, курыкма. Шул көннәрдән бер көнне килеп, хәйр вакыт үткәчтән мин үзем киенә башладым клубка. Әйттем, кызым, син чыкма инде бүген. Мин узакламый җан бирәм, бәхилләшеп калыйк дип, туктатып, шул әйтеп, шул сәгатендә җан да бирде ди, моңа бит инде Худайга рәхмәт вә фәрештә аркылы үлем күренгән, вакытында туктатып калган. Искиткеч хәлләр. Әнием шуннан соң, шулай итеп 62 яшендә үлер дип беребез дә уйламыйбыз, 5 балабызны җыйды. Башта бүләкләрне таратты. Аннан әйтте, балалар, мин үләм диде. Без уенга салып, нинди үлү, балалар үсә, оныклар үсә. Сиңа нинди үлү әле бу яшында? Юк, вакыт җитте. Үземне беләм, мин үлде дип җыламагыз, мал бүлмәгез, туганнар белән талашмагыз, атагызны какмагыз. Менә була минем сезнең истәлегем булып киесез дип һәрберебезгә кызларга киенгән ак шәлләр, ирләргә, кияүләргә, малайларга күлмәктәр таратып, шулай дип бәхилләшеп арада китеп барды. Менә бу төштә күрдем икән, ничек әйтмәдем ул? Әйтте,
күргән дә әйтте, бара җирем әйбәтлеген дә әйтте. Тамагыз төшләрдә керемен, бары җирем әйбәт диде. Менә мин хәзер хәтеремдә ул безгә ничек вакыт табып, һәр вакытта безгә әдәби китаплар укый торган кешеләрнең кулында шәле булыр иде, бәйләп утырыр иде, безгә әдәби китаплар укыр иде. Менә шул вакытта хәтердә 3нче класс баласы мин. Улым, мин яшьтә үлермен. Ну, минем бары җурым әйбәт. Менә мин төшемдә күрдем. Ике җул берсендә төтеннән чыгып тора, кеше тавышта ыңгыраша. Берсендә уңга киткән җирдә аппак аппак йортлар күренеп тора. И мин шушында төртеп калдым. И миңа бер бабай чыкты да, кызым, менә синең җулың шушында дип, миңа шушы уң җулга күрсәтте ажытка. Мин яшьтә үлермен дип шул вакытта да әйткән. Аннан соң да менә 3 яшьтә миңа 10 ел, миңа 40 yaşında менә 37 елда Хусай бер әйткән иде. И менә шулай итеп Самаилга утырып киттем. Мин үләм. Дип шулай итеп и үлгәннән соң да үземә керде. Ходаем инде кабул иттен. Калган дуаларыбызны ничек барып урнашканнарын, ничек җавап бергәнне алар сөйләп торуда мәгънә юк. Ул кирәкле күп сөйләгән кушмаганнарны. Менә үземә дә бүген килеп китәтеп куя икән, алдан нәрсәдер итә. Димәк, ул сезгә һаман килеп кисәтә. Ул һаман миңа килеп үзем төреш юнәлешен бирә. Менә мин тормышта тукталып нишлим икән дисә, ул миңа улым бу сиңа дөрес шул дип үзенең җолын әйтеп куя хәзердәген. Анда иниләр бар. Мин ышанам, бу ханым бөтен кешегә бирми торгандыр. Мин үземне теге 100%лы фәрештә әйтмим, әмма ләкин чиста күңелле кешеләргә, менә җумарт кешеләргә әйтим, ниндидер кешеләргә Ходай Тәгаләнең менә бу ние бар, аны дөрес аңлап, дөрес бәяләргә генә кирәк. Рәхмәт сезгә, Фәнис. Исән булыгыз. Саубуллашабыз сезнең белән. 22 сәгать 47 минутта җиткән. Инде хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, әлбәттә һәрберебезнең тормышында шулай шаккатып сөйләрлек вакыйгалар бардыр. Йомгакларыбыз бүгенге тапшыруыбызда. Шунда бу тапшыруда еш кына мен халык мәкалләрен кулланырга яратабыз. Күрәчәкне күрми гүргә кирип булмый дибез бит. Тәгъдирдән узып булмый. Язмыш дәфтәресеннән алда килгән дигәннәр бездә бар. Инде сакланганны саклармын дигән әйтем дә бар. Ничек сакланырга? Монсын инде күңелебездән сырык. Аңа кулак салыйк. Язмышлар ярында тапшыруына хатлар көтәбез.